Сәлем дуслар, сіз Татар чарт тапшыруын карыйсыз. Мин Гүзәл Зиядинова, сезне кабат сәламләвемә шиксез шатмын. Дуслар, җырчының популярлыгын ниләр билгели? Халыкның артистның һәр җырында яратып кабул итүе, җырларның еш тыңлануы һәм хәтта ятланып, гади халык арасында да башкарылуы. Иң төп билгеләр шулар. Килешәсезме? Соң арада каверлар ясау, ягъни берәр җырчының теге яки бу җырын икенче берәүнең үзенчә башкарулары популярлашып китте. Без интернетта менә шундый каверларны карап чыккач, халыкның бигрәк тә Фирдус Тямаев иҗатын яратуына инандык. Фирдусның һәр җырына диярлек челтәрдә каверлар табып була. Аның җырларын балалар да, алалар да яратып, үзләренчә башкарырга тырыша. Иң шәп каверларны табып, сезгә дә тәкъдим итәргә булдык. Башлыйкмы? Автор башкаручы, татар альтернатив музыкасы вәкиле, татарча рок башкаручы Альберт Исмаил, мәсәлән, Фирдус Тямаевның «Гомер-үтә» җырын башкарган. Сезгә дә тәкъдим итик әле. Гомер-үтә, нигә үтә? Еллар артып, ел йомгагын сүтә-сүтә. Яшьлеккә, сүзләр минечә, хәлсез картлык килеп җитә. Яшәп калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Яшәп калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Хәзер сезнең игътибарга шибәр, моңлы тавышлы җырчы кыз, Вахапов фестивалендә 2нче дәрәҗә лауреат булган Рамил Шарапов, Казан егетләре, Фирдус Тямаев, Рифат Зарипов труппаларында эшләгән, Салават Фәтхетдиновның да концертында чыгыш ясаган яшь җырчы Илүзә Гайсина башкаруындагы чираттагы каверны тәкъдим итәбез. Безнең бәябез көчле. Мин сине барыбер яратам. Мин сине барыбер яратам. Нинди генә булсаң да, йөрәгемнең ярасына кайчак тозлар салсаң да, мин сине барыбер яратам. Ярату татлы газап, эзләмә читтән сөюләр, син дә тик мине яра. Мин сине барыбер яратам. Ярату татлы газап, эзләмә читтән сөюләр, син дә тик мине яра. Фирдус Тямаевның чираттагы җырына яздырылган каверны Балташ егете Райнур Фәйизовтан тәкъдим итәбез. Райнур Мәдәният институтында баян белгечлеге буенча белем ала, хәзерге вакытта район мәдәният йортында тавыш яздыру бүлегендә эшли. Җыр моңа гашык, талантлы егет моңа кадәр дә татарча киңлекләрендә һәвәскәрләр иҗатына багышланган чыгарылышында күренгән иде. Ә бүген ул «Эзләмә мине» җырын үзенчә башкарыр. Эзләмә мине, зинкар эзләмә, минем эзләрне син күзләмә. Кайтмаслар инде ул серле кичләр, яңармас кабат сүнгән хисләр. Югалдың күптән, саклый алмадың, сөю кадерен соң аңладың. Эзләмә мине, хәзер мин ярак, кичерә алмас яралы йөрәк. Тагын бер гаять талантлы, моңлы тавышлы, матур каверлар яздыручы җырчы кызны Айзилә Вахитованың язмасын тәкъдим итәбез сезгә.
Азилә үзе Алабуга шәһәреннән. Хәзерге вакытта Алабуга мәдәният һәм сәнгать киллиятендә укыта. Әле ул көйләр дә иҗат итә. Җырчы кызның Инстаграмында төрле җырларга ясалган каверлары бар. Ә хәзер аның башкаруында ялгыз торна җыры яңгырар. Тямаев җырларына яздырылган каверларны караганда, Тимерхан исемле егетне дә читләтеп үзе алмадык. Җырчы Илназ Гариповның гитаристы, татар хитларына каверлар ясаучы Тимерхан Мөхәммәтҗанов турында сүзебез. Без бергә бәхетле җырын башкача, үзенчә башкара ул. Без бергә бәхетле, үзең дә беләсең, нигә соң көнләшеп, күңелне теләсең, әллә син бар әле диеп сөйләнә. Яратам үзеңне, гел сине бергәнә. Үзебез сайлаган язмышны, юлларын бергәләп үтербез. Син мине, мин сине, мәңгегә бәхетле итербез. Үзебез сайлаган язмышны, юлларын бергәләп үтербез. Син мине, мин сине, мәңгегә бәхетле итербез. Профессиональ җырчы булырга укыганнар, үзләре дә вокал дәресләре укытканнар җырлар инде ул дисезме? Андый фикерләр белдерергә ашыкмагыз. Чираттагы видеода, мәсәлән, җырны башкаручының бер дә профессиональ җырчы түгеллеге күренеп тора. Аның гомумән ниндидер зур машина йөртеп баруына байлап була. Рульдә барган килеш, суларда синең шәүләңме дип моңлана ул. Әлеге җырны Инстаграмда 30 меңгә якын кеше караган. Шәп дигән бәя биреп, күп санлы комментарийлар да калдырганнар. Чөнки йөртүченең тавышы чыннан да игътибарга лаек. Суларда синең шәүләңме, шулай керә төшемә. Сөю серләренә кеше, яши төшенә. Суларда синең шәүләңме, шуңатын быйык, назлар көткән җаннарымны, күңелне булмый тыйыр. Суларда синең шәүләңме, шуңатын быйык, назлар көткән җаннарымны, күңелне булмый тыйыр. Дуслар, хәтерлисезме? Фирдус Тямаевның язмыш тиеннәре җыры тәкъдим ителүгә үк тиз арада популярлык яулаган иде. Бу җырга да төрле каверлар яздырылды. Шуларның берсе Булат Галләмовтан. Тумышы белән Мари Элның Бәрәңге районыннан егет. Әлеге як безгә популяр җырчылар Ришат Фазлыәхмәтов, Дилә Булат Нигъматуллиннар белән билгеле. Булат Галләмовның да профессиональ музыкаль белеме юк. Әмма бу һич кенә дә аңа җырларны югары дәрәҗәдә башкаруда комачаулык итми. Талант иясе шундый буладыр инде. Гади генә түгел, минем сөйгән ярым, әйтерсең әле, чәчәк бәйләме, аклык сафлык чәчкән, шушы чәчәк белән язмышымны бергә бәйләдем. Күңелемдә бар шишмә агачлары, аның гына моңлы тавышы. Кирәк түгел миңа башка гүзәлләрдә, кирәк түгел читләр язмышы. Шишелмәсен иде yazmış deyinleri, in yaratan kişi bulgarda, sigen yarım bilen jirde yaşa.
түзелешіп тұрғанына. Кешеләргә ышанасы килә. Менә бу җырны хәтерлисез микәнсез? Фирдус Тямаев репертуарына. Чираттагы кавер шулай ук төрле җырларны үзенчә башкарырга яратучы талантлы егет Ранил Гатауллиннан. Карыйбыз, тыңлыйбыз. Кешеләргә ышанасы килә, бушанасы килә күңелнең. Ышанычым аклар дустым булышы, йолдызым бул күңел күгеменең. Кешеләргә ачыласы килә, ачылмамын икән соңыннан. Йөрәгеңне ачар кешенең дә, күңелләре кайчак арман. Дуслар, инде әйткәнемчә, Фирдус Тямаев җырларын олысы да, кечесе дә яратып җырлый. Һәм әлбәттә, бу тапшыруны әзерләгәндә инде Instagram йолдызына әверелеп баручы 5 яшьлек Эмилия Гатауллинаны татар чартка кертмичә һич кенә дә булдыра алмадык. Бу сабыйга сокланмый мөмкин түгел. Эмилиягә уңышлар һәм киләчәктә зур сәхнә йолдызы булуын теләп калабыз. Фирдус репертуарындагы тагын бер моңлы җыр «Ташлап китмә, әнием» композициясенә дә челтәрдә кавер таптык. Яшь кызлар башкаруындагы ул җырны сезнең игътибарга да тәкъдим итәргә булдык. Ташлап китмә, әнием, ташлап китмә. Кояш сүнәр кибер шишмәбез. Синсез салкын кышлар, без канатсыз кышлар. Ташлап китмә, әнием, ташлап китмә. Ташлап китмә, әнием, ташлап китмә. Дуслар, каверлар бәхәссез җырның популярлыгын исбатлаучы дәлил. Бу юлы без Фирдус Тямаевның татар халкы, татар талантлары арасында популярлык яулаган җырларын барладык. Ә алга таба башка җырчыларның каверлар тупланмасын да тәкъдим итербез. Кем белә, бәлки сезгә кавер ясаучының җырлавы җырчының башкаруына караганда күбрәк тә ошап куяр. Мин Гүзәл Зиядинова сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашып торам. Сагынып торыгыз.